Үйләрдә бик салкын. Гөлшат Зайдуллина фатирында салкын булгач, кофта, йокбаш киергә мәҗбүр. Газ плитәсендә ашырга пешергәндә бүлмә башта җылына, аннары тагын салкына ядый. Тен торабыз да духовка кабызабыз, иначе никак. Җылынасы килә. Без бит хәзер әбиләр, тизрәк бирсәләр җылы, конечно, без бик рәхмәтле булыр идек. Яршалыда әлегә бер генә йортка да җылы бирелмәгән, ул социаль объектларда гына бар. Норма буенча 5 көн рәттән уртача температура 8 градус торса, җылылык бирергә тиешләр. Бу атнада температура 18 градуска кадәр күтәреләчәк, әмма халык җылы сорый. Җылыны бирергә кирәк, чөнки кичкенә балаларлы гаиләләрдә бик авырдыр инде. Ночью все равно еще холодно. Уйлавым буенча, пока җылы җибәрергә кирәкми, иләрдә әле безнең җылы, например, һәр көннәр погодалар җылынып китсә, эссе була иде. Казанның 65% социаль объектларына җылы бирелгән инде, калганнары буенча идарәче оешмалардан гариза көтәләр. Пуск тепла в объекты осуществляются. Йорт һәм оешмаларга җылылык гариза булган очракта гына бирелә. Без аны үз белдегебез буенча бирә алмыйбыз. Йортларга җылы әкренләп киләчәк, әйтик башкаланың Заречье идарәче оешмасы тәүлек буе әлеге эш белән мәшгуль. 526 дом безнең обслуживаниедә. Анардан 478 дом центральное отопление белән хәзерге момент, именно хәзерге моментка 120 дом бирелгән. Киләсе атнага Алла берсә биреп бетерәбез инде дип уйлыйбыз аны. Башкарма комитетта көннәр кисәк җылынган шакта борчылырга урын юк диләр. Пока произойдет прогрев системы. Турбалар җылынганчы 1 сәгать кенә түгел, кай чагында берничә көн кирәк. Әгәр инде фатирларда кызу булса, аны көйләргә була. Күпчелек йортлардагы җиһазлар аны автомат рәвештә киметә. Казанның 23 йортына җылы бирергә әлегә әзер түгелләр. Аларда капиталь ремонт тәмамланмаган. Әмма атна ахырына кадәр бу эшләрне төгәлләп, җылы бирә башларга җыеналар. Руслан Хусайнов, Рамзил Гарипов, Ильшат Әюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы.